Хәзер бу милли хәрәкәтне ничек кенә без нитмик име, без картайдык. Менә мин Түбән Камадан, менә Алабагадан, менә Казаннан, Казаннан әле более-менее яшьрәкләр, менә Чаллыдан. Шуңа күрә мин әйтәсем килә, Гамил абыйның да хәле ничек икәнен беләбез, олайды. Гомумән без олайдык. Милли хәрәкәт 90 елдан бирле шушы состав. Шуңа күрә минем тәкъдим шундый. Хәзер оештырырга идарә. Чөнки бер генә кеше или ике рәис кенә эшли торган әйбер түгел. Менә син әйткән шушы менә активтан ханымнармы, кемнәрме, әйдәгез идарә сайлыйк. Шушы идарәгә шушы тәкъдим иткән кешеләрне кертик. Һәм инде менә шушы оештыру комиссиясе, комитеты дип әйтикме, идарәсе менә вакыт куеп, бөтен элеккеге исән-имин булган башлыкларны чакырырга кирәк. Бер. Газетага, мондагы местный газетага бирергә кирәк игълан. Һәм олы итеп халык җыены җыярга кирәк. Һәм мин әйтәсем килә, бүгенге көндә дәүләт дәрәҗәсендә, без дәүләт дәрәҗәсендә күңелләрендә уятып, безнең татар ни җитәкчеләрен без бүгенге көндә монда күпме тыпырчынсак тагын, бүген яшьләребез ни татарча белми, ни бисмилласын белми. Татар яшьләре бүгенге көндә татар теленә мохтаҗ түгел, үлеп бара. Моны дәүләт дәрәҗәсендә без менә кузгалта алмасак, без менә шушы бабайлар гына, әбиләргә бер нәрсә эшли алмыйбыз. Шуңа күрә һәрбер управлениега менә шушы идарә ниркә, берсе управление культуры, берсе УДО, дошкольное образование, берсе ГУНО һәм башка, сәнгать, башка-башка ниләргә кешеләрне тупларга кирәк. Менә аның сүзләрен мин төп-төгәл поддерживаю, русчалап әйтим инде. Кабул итәм. Чыннан да безнең яшьләребез юк. Аннан соң, дөресен генә әйткәндә, безнең э, тегеннән мэриядә утыручы кешеләр дә, башкалары да бигрәк тә теләмиләр безне татар халкын үстереп җибәрергә. Монысы дөп-дөрес иттереп әйтәм. Аннан соң ул гына да түгел, татар халкының сез карагыз, Җиңү паркын ни хәлгә китерделәр. Сез карагыз, э, ни, э, культурный центр диләр инде, шул культурный центрда хәзер төзиләр полный ход домнар, татар театрын бозып, татар театрының ниенә, өстенә өй төзеп куйсыннар әле, татарлар. И татарлар төзи шуны, татарлар төзи. Барысын да. Элек торган нидә. Барысы да шуны. Ни өчен мин моны әйтәм? Без татар халкы әйбәтләп кенә керергә тиеш. Горисполкомга, мэрияга дип дөрес әйтә. Без төп татар халкы монда. И татар халкы булып калырга тиеш. Ыршышып, тегесен эшләп, монысын эшләп, митингка да чыгарга кирәк. Анысын да дөрес әйтәсез, митингларны оештырырга кирәк, оештырмыйча ярамый. Яшьләргә мөрәҗәгать белән чыгарга кирәк. Азатлык белән йөргән малайның телефоны миндә бар. Бу конференциядә җыелыш бик кечкенә, бу бармый. Конференциягә теге төгәлләп урынбасарлар сайлар өчен дә, урынбасарлар сайлар өчен дә, бөтенесе өчен дә кирәк күп кеше. Аннан соң моны бит кыл итә Россиядән генә түгел. Моны кыл итә безнең татарлар. Үзебез. Үзебез кыл итәбез моны. Система, система. Система. Татарлар да йөргән. Система. Система. Ә системада безнең татар халкы утыра. Системада татарлар утырмый, анда чиновниклар утыра. Аларның татарлыклары шул хәтле. Ну, чиновниклар утыргачтан без чиновникларны җиңәр өчен, чиновникларны җиңәр өчен нәрсә эшләргә тиеш? Программа Аның төзергә. программасы кирәк. Программа. Программа булырга тиеш. Аннан соң мин үзем коммунистлар партиясендә, мин яшерен батырын түгел. Коммунистлар партиясендә теге аткан бабайны сразу ничек дип әйтте инде безнең беренче секретарь, это вынужденный выстрел диде. Менә бу дөп-дөрес. Аннан соң коммунистлар партиясендә дә мин, мин генә түгел, башка татарлар да выступать итәбез. Что действительно безнең җиребездә шундый хәл бара, шулай, шулай дип. Монда безгә системага каршы килү өчен объединяться ителеп, әйбәтләп көрәшергә кирәк. Бу сүзне онытыгыз. Без үз җиребездә. Дөп-дөрес. Без җинаятьчеләр түгел, без подпольеда эшләргә тиеш түгел. Без үз җиребездә. Без җинаятьчеләр түгел. Без халыкара документларда, хокук документларда язылган татар халкының һәр башка милләтләрнең яшәү хокукын тормышка ашыручы милли актив. Без изге кеше, изге кешеләр монда җыелганнар. Мин үземне әйтмим. Без шуның өчен үзебезне үзебез подпольеда дип игълан итү, бу үзе бер коллык. Бу беренчедән. Икенчедән, без үзебезне бер вакытта да менә иҗтимагый үзәк хәрәкәтләренә ел ишетергә туры килә. Без оппозициядә дип. Оппозиция сүзен ташлагыз. Без оппозициядә эшли алмыйбыз, күрдегез. Безгә административ ресурсны файдаланырга кирәк. Әйтеп бетерәсем килә. Менә шул Миңнеханов бөтен республика татар халкының менә бу рәсми ниләр җитәкчеләр, алар безне татарның менә шул депутат була алмаган, башка илгә керә алмаган, ә милләт өчен янган менә шул милли актив кешеләрне алар берләштереп, оештырып эшләсеннәр. Ярдәм итсеннәр, юнәлеш бирсеннәр. Үзләре әйтәлмәгәнне бездән әйттерсеннәр. Только оппозиция түгел. Онытма, шул ике принципиаль нәрсәне аңлатыгыз, аңлагыз. Без подпольеда эшләргә хакыбыз юк. Без оппозициядә булырга хакыбыз юк. Бу шартларда бигрәк тә. Коммунистлар оппозиция алар, хөкүмәткә каршы системаны итәргә. Безнең үзебезнең республикабыз бар, без оппозиция сүзне бетерергә кирәк. Мин дә шуны поддерживать итәм, оппозиция түгел без. Татарстан хөкүмәтенә безнең хуҗалар эшләми. Күбесенчә. Эшли. Эшлиләр алар үз якларына. Әйе. Кесәләрен калынайтырга. Байлык җыя. Оппозиция сүзен утырга кирәк. Хәзер яңачарак дидер башларга кирәк тормышны. Йөрәккә төшкән сөйләшү бара. Ничек кенә кискен хәлдә булсак та, тормыш бара. Без җыелгач, бу тормышның баруы тагын бер мәртәбә раслана. Сезнең барыгызны мин үзем шәхсән гаиләм исеменнән һәм шулай ук бая әйтә биреп куйдым Фәүзия Байрам исеменнән киләчәккә Алла бирсә өметләр белән инде яңа дип аталган 16 ел чынлап та яңа булып чыксын һәм безнең милләтебезнең яңадан фикерләп, яңадан бер чынлап аякка басу Баса башлау елы булсын, амин. Амин. Зур рәхмәт килүегезгә һәм әйткән фикерләрегезгә. Мин нәрсә уйлыйм сезгә кушылып? Бик кызыклы фикерләр булды монда, Рәифнең чыгышында да, Зиннурның чыгышында да, Наилә ханым сезнең чыгышыгызда да һәм менә иптәш Казаннан килгән безнең Кәшиф туган һәм Әнвәрбәктә дә. Егетләр, әйдәгез болай итик без. Без бүген идарә сайламыйк. Без бүген идарәнең булачак ядросын, ядрәсен, ягъни шушы э, Татар иҗтимагый үзәгенең җитәкчелеген сайлап кую буенча конференцияне җыю буенча э, сайлы комиссия. Комитет.